Библияның соңгы битләрендә жазылган вакыйгалар турында тарих. Библия барлыгы 66 китаптан тора. Аның озакысы таныткыч китабы дип атала. Алла Иисусның Иоанн исемле апостолына ахыргы заманда нәрсә булачагын алдан күрсәткән. Таныткыч китабында шуның турында җентекләп жазылган. Иоанн күргәннәрен былай дип сөйләгән: Мин Алланы биек ак патша тәхетендә утыруын күрдем. Аның каршында барлык үлгәннәрнең гадиләре һәм атаклылары басып тора иде. Шул чакта тормыш китабы ачылды. Ул китапта Иисус Христосны үзенең коткаручысы итеп кабул итүчеләрнең исемнәре жазылган. Алар барысы да Алла патшалыгында булачаклар. Тәхеттән килгән көчле тавышны ишеттем. Мана Алланың кешеләр белән яшәү урыны. Алла аларның күзләреннән һәрбер яшь тамчысын сөртер. Үлем, кайгы, хәсрәтләр, җылау, сыкраулар, ширләр дә бетәчәк. Шуннан тәхеттә утыручы Алла Иоаннга әйткән: Иоанн, сиңа әйтәм, буларның барысын да җентекләп жаз. Бу сүзләр һәм күренешләр дөрес. Явызлыкны җиңүче һәр кеше мәңгелек тормышка ия булачак. Мин нәрсә билгеләдем, барысы да үтәләчәк. Шуннан соң Иоанн күргәннәрен тагын сөйләгән. Иисус Христосның үзенең коткаручысы итеп кабул итмәгәннәрнең исемнәре тормыш китабына жазылмаган. Алар кылган эшләренә карап, җәзага тартылган һәм утлы күлгә ыргытылган. Алла барлык кешеләрне яратканга күрә, аның белән мәңге оҗмакта булуларын тели. Шуңа күрә җәзаклардан коткарыр өчен Иисусны бу дөньяга җибәргән. Алла Иисусны хөкем итәргә түгел, ә кешеләр аның аша коткарылсыннар дип бирелгән. Аннары Иоанн башка күренештә Иисусның тавышын ишеткән. Мин Иисус, тиздән киләчәкмен. Һәр кемнең эшләренә карап бүләген бирермен. Мин Альфа һәм Омега, беренче һәм соңгы, башы һәм ахыры. Алла теләкләрен үтәүчеләр бәхетле, алар күк патшалыгына керерләр. Ә сихерчеләр, азгыннар, зина кылучылар, кеше үтерүчеләр, тәргә табынучылар, җазыкны яратучылар оҗмакка керә алмаячаклар. Бу Библия сүзләрен ишетүчегә белдерәм. Әгәр буларга берәр сүз истәсә, Алла ул кешегә бәла казаларны истәр. Кемдә булса Библия сүзләрен берәрсен алып ташласа, аларның исемнәре тормыш китабына жазылмаячак. Ахырдан Иисус көчле тавыш белән әйткән: Тиздән киләм. Ә бу сүзләрне ишетүчеләр: Шулай булсын! Тизрәк кил, Ходаебыз Иисус килегән! Библиядә жазылган. Җир йөзендә кешеләргә бирелгән исемнәр арасында Иисустан башка коткарырдай исем юк һәм булмаячак. Аллабыз Иисус Христосның игелеге барлык иман итүчеләр белән булсын. Амин.